Хайырлы иртә, хөрмәтле телевизор караучылар, Татарстан яңалыклары белән бүген сезне мин, Ойзилә Батырханова таныштырырмын. 25 гыйнвар Россиядә студентлар көне билгеләп үтелә. Шул уңайдан Татар кино оешмасы барлык студентларга һәм Татьяна исемле кызларга Мир кинотеатрында күрсәтелүче киноларга ташламалы билетлар алырга тәкъдим итә. Акция көн буена дәвам итә. Шулай ук Камал театры кассасында студент таныклыгы күрсәтүчеләргә билетлар 50% ташлама белән сатылачак. Бүген Казанда Пирамида мәдәни күңел ачу комплексында Татарстан Республикасының ел студенты 2020 республика премиясы җиңүчеләрен бүләкләү тантанасы узачак. Быел оештыручылар 354 гариза кабул итеп алган. Коронавирус инфекциясы таралу куркынычы булу сәбәпле сайлап алу турлары онлайн һәм офлайн форматта узды. Катнашучылар 2 ай дәвамында 18 номинациядә көч сынаштылар. Гран-прига ия булучы студентка төп бүләк дөньяның киләсе кайсы югары уку йортында бушлай белем алу мөмкинлеге бирелә. Яшьләргә ташламалы шартларда фатирлар. Чаллының 26 яшь гаиләсе узган ел торак шартларын яхшырткан. Алар яшь гаилә яңа республика программасыннан файдаланган. Социаль ипотека буенча фатирларга бюджет өлкәсендә эшләүчеләр генә түгел, ә коммерция структураларында эшмәкәрләр, үз мәшгульләр дә дәгъва итәләр. Шул ук вакытта кайбер шикләүләр дә бар. Молодые семьи, в которых возраст одного из супругов не превышает 35 лет. Балалар тәрбияләүче тулы булмаган гаиләләр социаль ипотека программасы буенча торак шартларын яхшырту мөмкинлегенә ия. Эш урыны мөһим түгел. Исәпкә кую өчен төп шартлар гаиләнең бер әгъзасына яшәү минимумыннан ким булмаган җыелма керем. Бүгенге көндә яшәү минимумы 10,374 сум. Гаиләнең бер әгъзасы 18 квадрат метрдан да ким булмаган торак майданы белән тәэмин ителә. Яшь гаиләләрнең гаризалары 30 көн дәвамында карала. Хәзер 50 гаилә исәпкә алынган. Аларның 26-сы инде үй туен билгеләп үткән. Әмма республика программасы таләпләренә туры килмәгән кешеләр дә бар. Таких у нас 12 семей. Шартлар таләпләргә туры килмәү сәбәпле бездә 12 гаилә бу программадан файдалана алмады. Керемнәре яшәү минимумыннан түбәнрәк, яки гаиләнең бер әгъзасына 18 квадрат метрдан артык торак туры килә. Социаль ипотека йортлары 63-нче микрорайонда төзелә. Декабрь аенда 63-23-нче күпкатлы йортка күченделәр. Тиздән 63-21-нче йорттан фатир ачкычлары бирелә. Ләлә Зайнуллина, Татарстан яңалыклары, Чаллы. Татарстанда автомәктәпләр эшчәнлеге мәсьәләләре буенча кайнар линия ачылды. Хәзер теория һәм практикага сыйфатсыз өйрәтү, белем алу турындагы сертификатны уку узган автомәктәптә бирмәүләре кебек кагыйдә бозулар турында экранда күрсәтелгән телефон номеры буенча шалтыратырга була. Шулай ук Татарстанда мәгариф өлкәсендә күзәтчелек һәм контроль департаментының рәсми төркеменә хәбәр җибәрергә мөмкин. Түбән Камада азык төлек бәяләренең кискен артуы күзәтелә. Халык ит продукциясе, көнбагыш майы, йомырка уртача 10-15%-ка кыйммәтләнде дип зарлана. Сатучылар моны нәрсә белән аңлата? Хәбәрчебез әлеге сорауга җавап эзләде. Нурания Хафизова азык-төлек продукциясын сата. Хатын-кыз әйтүенчә, бәяләр яңа ел бәйрәмнәреннән соң арта. Халык арасында иң популяр булган товар йомырка элек 65 сум торса, хәзер 85 тирәсе. Көнбагыш майы, майонез, колбаса хаклары да өскә үрмәли. Сатучылар моны НДС артуы белән аңлата. Әкрен артып килә бәяләр. 10% верона НДС арттыралар инде. Бәяләр уртача 10-15%-ка арткан. Бу Түбән Камаларда зур ризасызлык тудыра. Күбесе яраткан товарларыннан баш тартырга мәҗбүр. Кесәгә шактый нык суга ди җирле халык. Суга инде, пенсионерларга тем более суга. Бәяләр артуына аеручылы яшьтәге Түбән Камалар зарлана. Алар кибеткә килү белән ышызракны сайлый һәм менә шундый сары төстәге кагаз белән күрсәтелгән товарларны аларга тырыша. Түбән Кама сәүдә һәм куллану хезмәтләре күрсәтү бүлегендә хәбәр иткәнчә, кибетләрдә даими рәвештә рейдлар үткәрелә. Бәяләр мониторингы нәтиҗәсендә рөхсәт ителгән норманың артуы күзәтелми. Шулай да азык-төлеккә бәяләр күтәрелү мәсьәләсе контрольдә тотыла. Альбина Вәлиева, Булат Әбделманов, яңалыклар.
Яш язучыларның проза һәм әдәби тәрҗемә номинациялары буенча Шәриф Камал исемендәге әдәби премия җиңүчеләре иртәгә 26 гыйнварда Татар китабы йортында игълан ителә. Чара көндезге сәгать 2-дә башлана дип хәбәр итә оештыручылар. Проза номинациясына 18, әдәби тәрҗемә номинациясына 33 автордан эшләр кабул ителгән. Гыйнвар ае дәвамында Татар китабы йортының интернет платформаларында Остазлар мәктәбе эшләде. Премиягә дәгъва кылган яшьләргә ачык дәресләр, мастер-класслар уздырылды. Шулай ук җиңүчеләрнең әсәрләре буенча видео трейлерлар да төшерелде. ЮНЕСКО медале Алтын пальма бутагы. Буа район авылларында әнә шундый үзенчәлекле экспонатлар куелган күчмә күргәзмә эшли башлады. Туган якны өйрәнү музее аны 2021 елда Татарстанда игълан ителгән Туган тел һәм халыклар бердәмлеге елына багышлаган. Тулырак алдагы сюжетта. Также делаем такие свистулечки. Это дымковская игрушка, детская работа. Буа шәһәре беренче сәнгать мәктәбе укучыларының декоратив гамәли эшләре күргәзмәсе Вольнистан авылы мәдәният йортында урын алды. Балчыктан ясалган балалар эшләренең һәрберсе үзенчәлекле тарихи мәгънәгә ия. На этой выставке представлены детские работы в различных традициях народной игрушки. Здесь представлены Күргәзмәгә төрле халык традицияләрендәге уенчыклар куелды. Биредә татар, рус, чуаш, мордва халыклары уенчыклары бар. игрушки, выполнены в национальных костюмах. Күргәзмәгә килүчеләр балчык шүлмәкләр ясау процессында үз күзләре белән күрделәр. Туган якны өйрәнү музее директоры Лютси Әхмәтҗанованың әйтүенчә, күчмә күргәзмә киләчәктә Буа районының барлык авылларында да оештырыла. Есть в музее очень памятный экспонат. Это медаль от ЮНЕСКО. Күргәзмәдә музей фондында сакланучы бик истәлекле экспонат бар. Ул районга 2000 елда тапшырылган ЮНЕСКО медале һәм алтын пальма бутагы, милли костюмнар, халыкның күңел байлыгы салынган сүлгеләр барысы да бар. Үзебезнең фонddагы кызыклы экспонатларны кешеләргә күрсәтергә, кызыксындырырга телибез. Узган ел музей Татарстанның Идел Орягы районнарында күчмә күргәзмәләр оештырган иде. Алар ТССРның 100 еллыгына, җиңүнең 75 еллыгына, Буа шәһәрендә тимер юл төзү тарихына багышланды. Фарис Мөхәммәтов, Камила Мусина, Вакил Камалетдинов, Татарстан яңалыклары, Буа районы. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан соң безнең каналда хөкемдар тапшыруы. Ә мин Айзилә Батырханова бүгенгә сезнең белән саубуллашам.